посвящена Гази Загитову, одному из первых, водрузившему красное знамя на Рейхстаг. 76 ел элек Берлин Рейхстагына қызыл әлемні нәқ менә шулай ғырур атлап менеп қойғандыр ул. Бу Башкортстанның Мишкә районындағы яңа мемориал. Аны Гази Загитовның туган көненә туры китереп ачалар. Рейхстагка әлем кадаган татар егете белән якташлары да, татар халкы да шиксез ғырурлана. Сегодня очень важный для района, для нашей республики день. Бүген район içinde, республика içinde әһәмиятле көн. Дәһшәтле сугышта җиңгән якташларыбызга дан җырлыйбыз. Башкортстаннан фронтка 780 меңнән артык кеше китә. Яртысына кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Гази Захитовның 100 еллыгында Мишкә геройларына багышланган һәйкәл ачу хөрмәт билгесе. Biz bilecekte bileşme mektep yıllarını bizim Газиевзина gel примерге koyup niye berenler sayın gel şulay işe alıp yaşadı ginди. Рейхстагка беренчеләрдән булып җиңү байрагын кадаган татар каһарманы Гази Загитовның 100 еллыгы әлбәттә ул Татарстан һәм Башкортстан өчен генә түгел, татар дөньясы өчен гомумән зур вакыйга, зур мәртәбәле чара булып тора. Чөнки татар милләтен шәхесләр билгели. Менә чынлыкта да дөрес сүз әйттегез. Гази Загитовның исемен менә соңгы елларда бигрәк тә мәңгеләштерү йөзеннән төрле чаралар уздырыла. Шундый кешеләр белән без гыррларга тиешбез. Ул бит безнең өчен менә мин шуның өчен килдем, что без алдагы үзебезнең балаларга шушы исемне калдырырга кирәк. Мемориаль комплекс Мишкә районының Бөек Ватан сугышында катнашкан халкына багышлана. 5 герой дип йөртелә. Юктан түгел, анда якташ геройлары турында истәлек такталары урын алган. Гази Захитов, Мәхмүт Актуганов, Ишмай Ишкинин, Степан Казаков, Егор Арсаевлар. Гази Захитов 1921 елда Янакыш авылында туа. 19 яшендә Кызыл армия сафларына алына. Бөек Ватан сугышы башлангач 136-нчы армия туп артиллерия бригадасында хезмәт итә. 1945 елның апрель ахырында Берлинга барып җитә һәм Рейхстагка байрак кадый. Кто одним из первых водрузил красное знамя над Рейхстагом? Рейхстаг өстенә кызыл байракны кем беренчеләрдән булып кадаган соң? Сугыш тарихы институты бик күп документларны тикшергәннән соң шуны ачыклый. Әлемне күтәрүчеләрнең беренчеләре капитан Маков төркеме дип таный. Сержант Захитов та шунда булган. Бу билгеле факт. Кунаклар һәм Татарстан делегациясе татар батырының туган авылында булды. Герой Янакыш зиратында җирләнгән. Шәхси әйберләре Гази Захитов исемендәге музейда да саклана. Гази Захитов Кызыл йолдыз батырлык өчен медальләре иясе. 2нче дәрәҗәдәге дан орденына лаек дип табыла. Сугыштан соң туган ягына кайтып авылда эшли. 1953 елда вафат була. Район җирлегендә татар батырына багышланган һәйкәл әле күп еллар аның батырлыгын искә төшереп, яшь буын өчен ватанпәрвәрлек үрнәге булып торыр. Башкортстаннан Рания Абдрахманова, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа гасыр каналы.